Әңгәмәдә Хамдан апа сез хәерче булып туганмын, хәерче булып беләчәкмен дигән сүзде әйткәнсез. Шул сүзне. Ne için әйтәм? Артистлар арасында Рәсәйнең чыгыш ясамаган бер шәһәре калмагандыр дип әйтәм. Әсәрәк барып Камчаткага, Владивосток тирәсенә бармадым. Бу якта Мурманскида булмадым. Урта Азия шәһәрләрендә Үзбәкстанны 8 мәртәбә урап чыктым. Бөтен шәһәрләрен. Беренчесе Зиннур белән, Нурмөхәммәтов белән, икенчесендә Габдулла Мирахилкулов белән, өченчесендә Илһам абый Шакиров белән, калганнары үземнең коллектив белән эшләдем. Бөтен Рәсәйдә Татар яшәгән төбәкләрнең авылларын, шәһәрләрен җыяулап үттем дисәм дә ялгыш булмас. Минем эшләгән давырымда каршы килүчеләр бик күп булды. Минем эшләгән хезмәт хакымны бирмәделәр. 6 сум 50 тиен аладыр концертыннан ул бик түбән хезмәт хакы. Ул ачарга да җитми. Айга.